Ағасты япрак кешене хезмәт бидәй. Безнең бүгенге героебыз Ибраһим авылында гомер кисерүсе, үзенең алсаклыгы, эскерһезлеге менән арбап торысы Люция Абдуллина. Бүген социаль хезмәткәрләр һөнәри байрамдарын билдәләй. Күп осракта уларның хезмәте олы буын вәкилләренә, аз тәмин ителгән граждандарга ярдәм итүгә бәйле. 13 елдан ашу социаль хезмәткәр булып эшләүсе Люция Мират кызы ла 9 кешене карай. Тормыш иптәше Рәфкать агай менән 4 бала тәрбияләп үстергәннәр. Әлеге көндә 2 yeğensәрдәре бар. Мин үзем 1969 елда Күгәрсен районы Әлмәс авылында туганмын. Һәм ошо авылга Өмет байга килен булып төштем. 32 елдан артык ошонда килен булып яшәйм. Килгәстә эшкә кердем фермага. Шуннан соң балаларым туды бит инде, 2 кыз, 2 малай, алхамдулиллах. Шуннан соң ферма бетеп китте бит инде 97 еллар тирәһендә. Мин ошонда социальный хезмәткәр булып эшкә урнаштым. Һәм шуннан бирле мин ошонда эшләп йөрим инде. Хәзер менә 13 ел булып китте инде. Социаль хезмәткәрнең эшен аны әйтеп аңлатып булмай. Ул идән юу гына түгел, ашарга ташу гына түгел, андагы сер. Мин аларның сердәшләр, психологлар, улар мине көтеп алалар килгәнемдә. Отпускага итән касан сыгаһың дип торалар инде. Шулар улар менән бик мин яратам яман эшемдә. Менә бүген һезнең һөнәри байрамыгыз, үзегезнең хезмәттәшләрегезгә дип әйтәйек, нинди теләктәр әйтер инегез? Минең үземнең хезмәттәшләремә, коллегаларымна һәм үзебезнең хуҗаларыбызга озын гомер, ошо безнең авыр эшебездә түземлек, сабырлык, ян тыныслыгы, әбиләребез менән матур итеп уларның рәхмәтләрен алып яшәүләребезне теләйм. Илләр тыныч булһын, дөньялар имен булһын. Люция апай карамагында булысы Фәрдәнә инәй Ялчына ошо көндәрдә үзенең 80 яшен билдәләй. Шук һәм теремек инәй социаль хезмәткәргә тик рәхмәт һүзләре генә yetkерә. Уның менән сөкүрдәшеп сәй эсһәң дә еңел булып кала дип шаярта инәй. Рәхмәт инде ага, рәхмәттән башка нимә инде. Кил дигән килеп битә, врач савылып битә ул кайбердә. Исән һау эшләгән инде бездә картайган самана 80гә yetkерде бит инде 100гә yetkерһен эшләп.